أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Müslüman kardeşlerim, mına bugün men endi wagazny video ravishda yazdırga buldum. Audio wagazlar yazdırgan bar idi. Mınsı bir yangadır. Allah Teala yardım etsin. Davamlı etsin. Hayırlı kılsın. Her birizge fayda bulsun. Endi men bu wagazni imam bolarak özübüzdün meçitke hazırlagan edim. Ham mına şu orunda kay bir fikirlerini aytıp ketesi kile. Wagazni hazırlaganda oylaysan, аны көңілден өткәрәсен һәм ниндидер фикерләр барлыкка килә. Бүген инде мин вагазның темасы Коръәндәге Аллаһның 2 аятына тукталам. Фатир сүрәсе 5-6 аят һәм Лукман сүрәсе 33 аят. Бу Фатир сүрәсендә дә, Лукман сүрәсендә дә бер үк аяттар кабатлана. Һәм менә бу вагазга кирип киткәнче, бу аятларны әйткәнче мин инде кайбер фикерләр әйтеп китәсем килә. Biz indi mana Qur'an нәрсә ул? Qur'an Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Пәйгамбәрнең хадисләре бар. Ул инде асылда менә шушы Qur'анны киңрәк итеп аңлату. Ул асылда бөтенесе дә аятлар да турыдан-туры Аллаһтан һәм пәйгамбәрнең нинди генә саллаллаһу алейхи ва салламның әйткән сүзе булсын, кылган гамәле булсын, ул өстән Аллаһ Тәгаләдән биргән вахи белән, ягъни монсы да монда әйтелгән сүзләр дә Аллаһтан дип әйтәбез. Шуңа күрә ул беренче чиратта Qur'an һәм хадислар ул мәгълүмат чыганага, информация дип әйтәбез. Менә безнең бу дөньяда да бит бар медицина гыйлеме. Ул бик китапларга тупланган. Һәм монда любой сорауга җавап табырга була. Ниндидер башка фәннәр булсын, ул ниндидер китапларда тупланган һәм аннан алырга була. Бу мәсьәлә буенча бу өлкәдә шулардан без алабыз. Qur'an ва хадислар шулай ук мәгълүмат чыганага, иң беренче ятта информация. Һәм бу Аллаһтан бөтенесе дә. Менә инде кайбер вакытта шушы медицина гыйлеме буенча әйтелгән фикерләр арасында, мәгълүматлар, информация арасында күбесе ялгыш, кешеләр ялгыша. Һәм күпмедер гасыр үткәч бу фикерләр үзгәрә, дөресрәген табалар. Qur'an ва хадис бу Аллаһтан килгән мәгълүмат чарасы. Ул анда ялгышлык юк. Анда бер генә дә, анда 100%. Анда Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтте икән, ул шулай була. Аллаһ Тәгалә нәрсә дөрес икән, ул дөрес. Бүгенге көндә 7 миллиард кеше бөтен галимнәре белән ниндидер бер фикергә килеп, Qur'an икенче төрле фикердә икән, димәк 7 миллиард кеше ялгыша. Бәлкем 100 елдан соң, 200 елдан соң алар ялгышлыгын таныр. Шуңа күрә Аллаһта булган, килгән мәгълүматта ялгышлык юк. Без шулай аңларга тиешбез. Калган кешеләр алган башка өлкәләрдә өйрәнеп ниндидер тапкан мәгълүматларда ялгышлыклар булырга мөмкин. Асылда бөтен гыйлемдә Аллаһка тоташа. Һәм шушы Аллаһны танымау сәбәпле кайбер гыйлемнәр бүгенге көндә мәгънәсез эш белән шөгыльләнә. Ягъни бөтен гыйлем нәрсәдән башланды? Аллаһ Тәгаләнең кайчандыр шушы үзенең ихтияры белән бул дип, шушы үзенең сыйфаттары белән, шиксез сыйфаттары белән бул дип шушы юклыкта Аллаһ Тәгалә бу барлыкны барлыкка китерде һәм ниндидер законнар эшләп китте. Бу тәртип куелды Аллаһ Тәгалә тарафыннан һәм без шушы тәртипләрне, законнарны өйрәнәбез генә. Табигый законнар, физика, химия, биология бу Аллаһ Тәгалә матдәләр арасына куйган законнар. Һәм кайбер вакытта димәк буларның башы да Аллаһ Тәгалә галәмне юктан бар кылган вакытта башланып китте. Һәм шуңа күрә Аллаһны танымыйча, Аллаһ юкта, астагфирулла дип өйрәнелгән медицина бу җөмләне куеп, кешене Аллаһ яратмаган, маймылдан булган дигән сәбәпне куеп, шуңа күрә ул ниндидер бер өлкәне читтә калдыра, өйрәнми. Алар юк дип санаган күрә, ул бит Аллаһ Тәгалә бар иде һәм Аллаһ яраткан мәхлуклар бар, тәртипләр бар. Шуңа күрә күп гыйлемнәр Аллаһны танымау сәбәпле, шушы күзлектән өйрәнмәү сәбәпле бик зур ялгышлыкларга кирип китәләр. Инде бүген дә менә нәрсәгә видео яздырам. Без җомгада да имамнар шикләнгән. Башка җиргә радиога барсанда шикләнгән вагыз, ниндидер вакыт. Бүген заманасы шундый. Кешеләр кыска гына мәгълүмат, кыска булсын, тиз генә укыды да китте. Бүген элекке шикелле кешеләр утырып, китаплар сәгатьләр буе, 5-6 сәгать буе, балалар вакытында юрган астында качып, төннәр буе китаплар укый юк. Бу кеше менә шундый кызулы, аңа тиз генә булсын. Һәм ул ялга әз генә укый да, юк, кирәк түгел. Безне замана менә шушы кызулатты. Ләкин ниндидер мәгълүматларны үткәрәбез,
көздән үтә, укыйбыз, бер әз генә ошаган алдык та калган тагын оныттык, бу кирәк түгел. Но Коръәнгә Аллаһның сүзенә андый мөгамәләгә килеп булмый, чөнки кызу укыганда сүзнең мәгънәсен аңлыйсың, сүзнең мәгънәсен аңлыйсың, ләкин әле ул күңелгә тәэсир итми, ниндидер эчке нәрсәләре аңлашылмый. Коръән ул әкрен генә уйлана торган, сүзләрен уйлый торган, анда әйтелгән мәгънәләрне уйлый торган, ул синең күңеленне үзгәртергә тиеш, ниндидер хисләргә тәэсир итәргә тиеш. Ләкин мондый мөгамәлә белән Коръәнгә килергә ярамый. Бүген инде замана тәэсире шулай булып, без ашыгабыз. Кешеләр җомга намазында имам әз генә вагызны күбрәк сөйләсә, ниндидер мәҗлесләрдә күбрәк сөйләсә, бу узак сөйли, ашыга, минем эшем бар, уйлап утырасы килми. Әлбәттә, бу зур ялгышлык, шайтан безне ашыктыра, ашыгу шайтаннан, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәнчә, һәм бу мәсьәләдә ашыгу сәбәпле кешеләр инде күп нәрсәне югалта. Шуңа күрә мин инде менә мондый форматка күчтем, үземне шикләмим. Ниндидер ярты сәгать, 15 минут айса кеше тыңламый, һәр кешенең ихтыяры. Шуңа күрә үземнең әйтергә теләгән фикерләремне иркенле, бернинди вакыт шикләнмичә җиткерергә телим. Аннан нинди мөгамәлә бар? Менә без Коръән, хадислар укыганда укыйбыз, как башка китаплар укыганда шундый мөгамәлә информация рәвешендә генә кабул итәбез. Шулай иткән икән, болай иткән икән Коръәндә, кара, мондый хадис бар икән. Мәгълүмат рәвешендә барды, без аны уйламыйбыз, бетте. Башка мәгълүмат шикелле карыйбыз, ниндидер бер информация рәвешендә. Кеше уйлап карамый. Коръән ул Аллаһның сүзе. Менә бүген күз алдына китерик. Кемдер анда авылда фәлән апа, Фатима апа, анда Мәхмүд абый бер көнне хат килеп төште ди. Анда Путин Владимир Владимировичтан яки Минханов Рустам Нургалиевичтан хат. Фәлән авылындагы, фәлән райондагы фәлән абый, син менә сиңа мөрәҗәгать итәм. Син менә булай эшләмә, иртәгә шулай була, булай эшләсәң булай була. Менә мондый киңәш бирәм. Иртәгә дөнья шулай була. Мин сиңа менә моны белән кисәтәм дип әйтсә, ул укып бөтен кешегә ягъланый, ул аны уже фамилиясын күргәннән соң, президент әйтте дигәннән соң, ул инде калтырап укып, ул һәрбер әйткән сүзне әле кешеләргә чыгып әйтә. Миңа президент мөрәҗәгать итте дип ул сүзләргә игътибар итә һәм тормышын үзгәртә. Ул нәрсә беләндер кисәтсә, куркытса, ул аны якын килмәй. Ул иртәгә шулай булса, тормышын үзгәртә. Иртәгә анда бәяләр күтәрелсә, ул нәрсәндер алып кала, ниндидер киңәшләрен кабул итә. Бу бит президент, чөнки ул белә дип уйлый. Ләкин без әйтәбез, Аллаһ сүзе галәмнәрне юктан бар кылып, бу дөньяда яфрак та селкенми, Аллаһның рөхсәтенә башка шушы зат галәмнәрне юктан бар кылып, шул хисаптан безләрне даим тәрбия кылып торучы. Бөтен бүгенге киләчәгебез шушы заттан тора. Шушы зат безгә үзенә Пәйгамбәре аша мөрәҗәгать итте. Без аятны укыйбыз, үзгә тәэсир итми. Без аны ниндидер бер кешегә җиткерү өчен сөйләшәм. Кара, белем өчен өйрәнәбез, ул безнең тормышыбызга, гамәлебезгә тәэсир итми. Бу нинди мөгамәлә? Аллаһ мөрәҗәгать итә. Шуңа күрә Коръән аятын имам әйттеме, китапта укыдыммы? Сез шулай кабул итегез. Ул миңа әйтә. Ире хәзрәт, Фатима апа, Мәхмүд абый, Ибраһим ага, һәрберебез, бу бит миңа Аллаһ мөрәҗәгать итә. Шуңа күрә Коръән ул беренчедән ул мәгълүмат чыгана гына түгел, ул безгә Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү, диалог дип әйтәбез. Чөнки кыямәткә хәтле нинди генә сорау кызыксындырса да, нинди генә проблема булса да, нинди генә кыямәткә хәтле яңа проблемалар бүген кешелеккә булмаган килеп чыкса да, нинди генә кешеләрдә сорау туса да, нинди генә өлкәгә кагылып булса да, нинди генә проблемага кагылып булса да, Коръәндә уже җавап бар. Шуңа күрә син шушы Коръәнгә һәр мәсьәләдә мөселман кеше ла илаһа иллаллаһны кабул иткәннән соң, юк минем өчен гыйбадәт кылырга лаеклы зат Аллаһтан башка, мәгәр Аллаһ һәм ул бер үзе генә дигән кеше, юк минем буйсынырга лаеклы зат, мәгәр Аллаһ үзе, юк минем киңәшен кабул итәргә зат, лаеклы зат, мәгәр Аллаһ үзе, юк минем сорау биреп җавап бирергә, аннан алырга лаеклы зат. Бу бөтенсе шуны үз иченә ала. Һәм без любой сорау белән мөрәҗәгать итәбез Коръәнгә, һәм анда җавап бар. Аллаһ Тәгалә үзенең чиксез гыйлеме белән кыямәткә хәтле бөтен безнең сорауларга, бүгенге көн, элекке көн кызыксындырган любой сорауга Аллаһ Тәгалә безгә җавапны бирде. Һәм ул как бы диалог, сөйләшү. Мин җавап сорау бирәм, ул миңа җавап бирә. Җавап бар. Җавап Коръәндә. Һәм асыл мөселман кеше, шуңа күрә без ул Коръән ва хадислар без таянып яши торган китап. Һәм мөселман кардәшләрем, шулай кабул итәргә кирәк. Коръән ул
ниндидер Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вассаламга килгән китап кына түгел, ул һәрберебез өчен килгән. Һәрберебезгә ул мөрәҗәгать итә. Һәм ул аятларны шулай кабул итәргә кирәк, куркып. Дәхшәт белән Аллаһ бит, бөек Аллаһ Раббым миңа мөрәҗәгать итә. Ул миңа әйтә, миңа киңәш бирә, мине кисәтә бу аятта. Миңа бу яхшы, бу начар дип әйтте. Һәм шуңа күрә белергә кирәк. Коръәндә нәрсә әйтелде, бүгенге хәле синең фикерең башка икән, син ялгышасың, үзгәртергә тиешсең. Ниндидер кешеләр башка фикер белән яши икән, алар ялгыша, Коръән ялгышмый, Аллаһ Тәгалә ялгышмый, Аллаһныкы дөрес. Аллаһ нәрсәдер шулай була дип әйтте икән, ул шулай булачак, башкача булмый. Аллаһ Тәгалә нәрсәдер элек шулай булды дип әйтте икән, кешеләр башкача сөйләшә дә, бүген бу вакыйгалар башкача кисә дә, именно шулай булган була. Аллаһ Тәгалә бүгенге көнне шулай дип әйтте икән, бүгенге көндә шулай. Шуңа күрә Аллаһ нәрсәдер яхшы дикән, ул яхшы. Шуны аңларга кирәк. Аллаһ миңа мөрәҗәгать итә, һәм бу сүзне кабул итмәгән кеше Аллаһка каршы барган кеше була. Аллаһның сүзен кырыга куеп, ниндидер бәндәләрнең яки үзенең нәфсен тыңлаган, нәфсенә эргән, үзенең фикеренә эргән кеше була. Алла сакласын. Шуңа күрә Коръәнгә шайтан безнең шундый мөгамәлә тудырды, игътибарсыз. Мәгәр сахабалар әйтәдер иде, без берәр аятны өйрәнгәндә, без шул аятны өйрәнеп, төшенеп, аны тормышта кулланмыйча, кертмичә, без башка аятка күчмидерик дип әйтәләр иде. Без бүген беләбез бөтенесен. Мәдрәсәләр бетерәләр. Мәдрәсә бетеп чыгалар, Коръәнне белә, тәфсирен барбыр да тәрҗемәдән булса да карап чыккан, гомуми мәгънәсен, исламның нәрсә икәнен аңлый. Аллаһ Тәгалә нәрсәне кушкан икәнен белә, нәрсәне тыйганын белә. Ләкин ул башка мәгълүматка таянып яши, башка нигездә яши. Аллаһ Тәгалә риба харам ди. Аллаһ Тәгалә ризык миннән ди, риба харам ди. Ул әйтә, бүген кредитка алмыйча квартирага ирешеп булмый, машинага ирешеп булмый, телефонга ирешеп булмый дип, Аллаһ харам кылган нәрсә белән, юл белән таба. Башкача таба алмыйм ди. Ризык Аллаһтан, син бу юлны алмасаң, Аллаһ башка җирдән бирә. Һәм ризыкны арттырып та, киметеп тә булмый. Ул инде билгеләнгән. Шуңа күрә кешеләр Коръәндә укый, Аллаһ ризыкландыручы мин ди. Ул башка нәрсә гамәлдә моңа таянып, Аллаһның бу сыйфатына таянып мөгамәлә кылмый. Шуңа күрә бик күп нәрсәләрдә менә шундый ялгышлыклар бар. Бүген дә игътибар итәсем килә. Бу Аллаһ безгә мөрәҗәгать. Иң беренче аятны карап китәсем килә. Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә Фатир сүрәсендә. Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Мин инде мәгънәви кисәкләр белән әйтәм, карап барырга тырышам. Минем үземә бик тә тәэсир итте. Шуңа күрә бу мәсьәләләр буенча кайбер фикерләрне әйтәсем килә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я айюхан-нас, инна вa'даллаһи хаккун, фала тагураннакум ал-хаятуд дунья, ва ла ягураннакум биллаһил гурур." Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй сез кешеләр" ди. Иң беренче мөрәҗәгать: "Эй сез кешеләр." Нәрсә дигән сүз? Бар Аллаһның мөрәҗәгате Коръәндә: "Я айюхаллазина аману", эй сез иман китергән бәндәләр ди. Аллаһ Тәгалә икенче бер җирдә әйтә, мөрәҗәгате: "Я әһлел китаб" ди. Ягъни монда Аллаһ Тәгалә "Я айюхан-нас" ди. Нәскә кем керә? Бүген бөтен кем бар, нинди генә диндә булсын, коммунист булсын, башка фикердә булсын, Аллаһ юк дип яшәгән кеше булсын, моңа бөтен җир йөзендәге яраткан, Аллаһ яраткан бәндә бөтенесе керә. Эй сез кешеләр ди. Димәк, бу аятта әйтелгән нәрсәне бөтен кеше аңлашыла. Монда әйтелгән нәрсәләр кеше туя торган әйберләр. Кеше аңлашыла, бу тормышта ул аны Аллаһны танымаган булса да, шушы нәрсәләрне асылда үзенең тормыш тәҗрибәсе белән нәрсәдә ниндидер дәрәҗәдә туя шулай икәнен. Шулай икәнен тоя. Бу аятта әйтелгәннәрне Аллаһ Тәгалә искә төшерә. Димәк, "Я айюхаллазина аману", кайбер аятта "Эй сез иман китергән бәндәләр". Бу аятны аңлар өчен бу аят, мондый аятлар, моннан соң әйтелгән сүзләр Аллаһ Тәгаләнең "Эй сез иман китергән бәндәләр" дип мөрәҗәгать иткәннән соң, ул иманны бәндәләр генә аңлый ала. Иманны бәндәләрнең күңеленә тәэсир итә һәм аңлашыла. "Я әһлел китаб" дигәндә, мосы димәк китап әһелләр, яһудилар, христиан динен тотучылар. Димәк, безнең инде общий Аллаһ Тәгаләгә һәм шушы иман китерәсе әйберләргә төп нәрсәләрдә иман китерү бар, ялгышлык башка нәрсә. Ягъни бу аятны китап әһелләре шушы барбыр да аңлый ала. Монда әйтелгән аларга тәэсир итә, алар моны аңлый ала. Шуңа күрә мысысы, ягъни Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать дип әйтте. "Я айюхан-нас". "Я айюхан-нас" дип әйтсә, без кабул итәргә ничек? "Эй ирек хәзрәт, Аллаһ миңа әйтә". Мин бу кеше арасында, "Эй фәлән авылдагы Мәхмүд абый, эй фәлән авылдагы Фатима апа, фәлән җирдәге фәлән апа, фәлән абый". Бу Аллаһ миңа мөрәҗәгать итә. Галәмнәрне юктан бар кылып, даим тәрбия кылып торучы Раббым миңа, шушы бер бәндәсенә, бер кичкенә мәхлугына, бер кем булмаган, тузан бер теге булмаган мәхлук затка Аллаһ миңа мөрәҗәгать итә. Сиңа мөрәҗәгать итә, и кардәшем,
Ey бәндәм, кисәтә Аллаһ Тәала, инна вa'даллаһи хаққун. Дөреслекдә Аллаһ Тәаланың вәгъдәсе хак ди. Башта өсте тәрҗемәгә карап китик. Чөнки аятлар кыска әйтелгән һәм тәрҗемәдән караганда үске мәгънәләр аңлашыла. Но нишкәлекләр сүзләрнең мәгънәсендә. Чөнки Коръан ул менә 100% бөтен яктан ул камил. Анда бер сүзне икенче сүз белән алыштырып булмый. Алыштырып куйсан, общий мәгънәсе шулай, ләкин ниндидер нишкәлеге югала. Бер хәрефне монда алып, монда куеп булмый, бер хәрәкәтне үзгәртеп булмый. Ул үзгәрсә, общий мәгънәле дөрес булырга мөмкин, шулай ук тәрҗемә итеп була. Ягъни бер сүзне икенче сүз белән алыштырдан, төп менә без тәрҗемәләрдә күргән мәгънә общий әйтелә, ләкин нишкәлеге югала. Монда бер нәрсәне үзгәртеп булмый. Монда һәр хәреф үз урынында, һәр сүз урынында, берәү дә әйтә алмый. Менә без любой татар телендә мәсәлән танылган шагыйрьләр бар, мәсәлән Тукайны өстен алабыз. Рус телендә Пушкин, Лермонтов дибез. Булар инглиз телендә Шекспирны әйтәләр. Нәрсә өчен? Алар инде шушы язу кагыйдәләрен иң камил рәвештә, иң күп сүз запасы булган. Анда әйтәр Шекспир ялгышмасам 36 мең сүз запасы бар, иң күп әсәрләрендә кулланылган. Чөнки рядовой кешегә, где-то нормальный кешегә, гыйлемле кешегә ялгышмасам 2000 сүз запасы була. Бүген инде без шуның хәтле түбән төштек. Без кайбер кешеләрнең 500 сүз запасы бар. Сүз юк җөмлә әйткәндә. Шуңа күрә сүз булмаганда ул сүгене сүзе белән бөтенесен алыштыра. 3-4 сүгене сүзе белән бөтен мәгънәне, интонацияны үзгәртеп әйтә, сүз юк әйтергә. Шуңа күрә булар инде әлбәттә күп сүз запасы булган. Һәм шундый төгәл сүзләрне урынында куллана белгән, төп мәгънәсе белән, нишкәлекләре белән, җөмлә төзелешләрендә кимчелек булмаганга күрә башка язучылардан без аларны өстен күрәбез, эталон дибез. Ләкин һәрберсен бүгенге көндә тел галимнәре җыйналып, менә монда бу сүз урынына бу сүзне әйтсәң хәерлерәк була дип ниндер кимчелеген табып була. Менә монда җөмләне булай төзсәң хәерлерәк буладыр дип, менә монда ул ялгышрак әйткән дип, һәрберсендә кимчелек бар. Коръанда кимчелек юк. Коръан камиллек. Урысча әйткәндә совершенство бер кем әйтә алмый. Менә моны булай куйсан, булай ул чөнки ул Аллаһтан. Һәм менә шушы нишкәлекләрендә шундый тирән нишкә мәгънәләр ята, субханаллах. Һәм күрә Аллаһ Тәала өстән генә әйткәндә башта әйтеп китә, инна вa'даллаһи хаққун. Дөреслекдә ди Аллаһ Тәала поистине шулай. Дөреслекдә һич шиксез шулай дип тәрҗемә итәбез. Хак ди. Фәлә тагураннакум аль-хаятуд дунья. Аллаһ Тәала әйтә, фәлә тагураннакум, сезне алдамасын бу дөнья тормышы, хаяту дөнья тормышы алдамасын ди. Һәм ди Аллаһ Тәала ва ла ягураннакум биллахил гурур. Һәм ялганчы, алдаучы сезне Аллаһ турында алдамасын ди. Аллаһ турында сезне бутамасын, алдамасын ди. Менә монда инде общий мәгънә караганда Аллаһ Тәала мөрәҗәгать итеп әйткәннән соң дөреслекдә Аллаһның вәгъдәсе хак. Нинди вәгъдәсе хак сон Аллаһның? Асылда без тирән мәгънәдә караганда Аллаһның бөтен вәгъдәсе хак. Менә бу гөнаһны эшләсәң, сиңа җәһәннәм дисә, ул хак, ул шулай булачак. Кыямәт көне була дисә, ул хак. Яки башка нәрсәне әйтсә, Аллаһ Тәала хак. Аллаһ Тәала вәгъдә кылды икән, нәрсәнендер, кемгәдер җәннәтне вәгъдә кылды, ниндер гөнаһлар өчен җәза кылды икән, ул хак. Ул үзгәрми. Аллаһ ялганламый, Аллаһның вәгъдәсе хак. Чөнки Аллаһ бөтен нәрсәдән кудрәтле. Сезгә мөрәҗәгать иткән президент вәгъдә кылды, көз көне шулай була, булай була, дөнья шулай үзгәрә дип әйткән, ул аннан тормый, ул бәлкем ихлас әйтсә дә, ләкин бүген көндә кайбер вакытта ихлас түгел. Алар сүз өчен, нәрсәдер алу өчен, нәрсәгәдер ирешү өчен ялганларга да мөмкиндер. Даже чын күңелдән әйтсә дә, һәм ниятләсә, теләсә дә, ул алай буламый, чөнки соңгы рөхсәтне Аллаһ Тәала бирә. Аллаһ Тәаләдән тора. Шулаймы? Ул вәгъдә кылды, Аллаһ Тәала рөхсәт бирмәсә, ул әйткәннәр тормышка ашмый. Но Аллаһның вәгъдәсе хак. Монда шикләнеп булмый. Аллаһ Тәала тагын бер тапкыр искәртә, һәм дөнья тормышы алдамасын, һәм инде шушы ялганчы, алдаучы Аллаһ турында сезне алдамасын ди. Һәм икенче аятта да шушы аятлар кабатлана. Но анда тулырак. Һәм без карап китәбез. Һәм шушы нинди вәгъдәсе турында конкрет Аллаһ Тәала әйтә. Менә бу урында. Хәтта киң мәгънәдә караганда да Аллаһның бөтен вәгъдәсе хак, ләкин монда Аллаһ Тәала нинди вәгъдәсе турында безгә мөрәҗәгать итеп әйтә. Аллаһ Тәала шулай әйтә: "Я әйюхан нас" ди. Аллаһ Тәала шулай: "Эй сез кешеләр" ди. Җиризне бөтен кешеләр. Яңадан һәрберегә: "Эй Ирек хәзрәт, эй Махмуд абый, эй Фатыйма апа фәлән авылдагы." Аллаһ Тәала әйтә: "Иттaqu rabbakum вахшау йоуман ла яджзи валидун ан
ولده ولا مولود هو حازن عن والده شيئا. تقوى يطرق بطلنا كتا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور دي الله تعالى. يعني برنشسنا الله تعالى يعني adam müracaat kes nerse di. Birinci Allah'ın buyruğu ittaqu rabbakum. Allah Teala buyuruyor. Şu Rabbim alemlerin Rabbisi min ayta. İrik Hazreti, Fatıma apa, Mahmud abi. Özünün Rabbine takva buldu. Takvalık di. No bizim tercümede boytis Allah'a deb aytdilar. Allah'tan qo'rq deb aytdilar. Bu to'liq ma'no tugul, chunki bunda ittaqu taqvo bo'l Rabbingga. Bu kengroq ma'no. Taqvolik ol nindidir halat o kishining. Ol ishki halat, ol tishdagi amal, shunga ko'ra taqvolikni negizi bundan boshqa taqvolik bo'lmaydi. Ol ko'ngilda Alloh taolo iymon keltirgandan so'ng shu Robbingdan tegishli darajada qo'rquv. Qo'rquv ham qo'rquvgina tugul, ol yaratuv osha kelib chiqqan qo'rquv. Qay bir vaqtda masalan qo'rquv ayriladi. Agarda Robbingdan qo'rq, masalan bizning har ovulda nindidir bir yoki yonda bir noshar kishi bor. Turmada o'tirib qaytgandek har yerlarda bor. Butun kishi ondan qo'rqadi. Chunki ondan butun joyda zulm, ol qo'rqinish, onda qo'rqinish bor. U kishi ziyon keltirgan mumkin, ziyon olirgan mumkin. Ham qo'rqalar bundan. Onni aylanib o'zasin, u kishi bilan chiroshmasga tirishasin qo'rquv. Abar ikkinchi turli qo'rquv. Muhabbat osha kelgan. Allah'a qarata mana shunisi. Ya'ni bu kishida bo'lgan zulmdan qo'rquv bor. Muhabbat osha kelgan u ikkinchi. Masalan, sen bek qoti bir kishini yaratdin dey. Atiyaningni yaratdin. Yoki qiz xotin erini yaratdi. Erin xotinni indigini yaratib bo'lsin, narsa bo'la. Ul yaratgan kishidan qo'rqasin, indi qo'rquv. Ondan zulm keladi deb tug'il. Men bir narsa anga ishonmagan ishlasam, ul menga o'pkalar, ul mendan rozi bo'lmas deb qo'rqasin. Bu muhabbat osha Allohdan shunday qo'rquv. Yoki bu amalim bilan mana o'tamasam Alloh mendan rizo bo'lmay. Bu sen ana shuni xatli yaratasin Allohni. Allohning rizoligini yo'qotishdan qo'rqasin. Allohning jazosidan qo'rqasin. Allohning rizosizligidan qo'rqasin. Mana u shunday qo'rquv. Shunga ko'ra bunday qo'rquv bo'lganda sen masalan yaratgan kishidan qarata shunday yaratuv bo'lar ekan, sen qo'rqasin, qarab turasan ko'zina. Ham qay bir vaqtda ol narsa yarata, shu narsa balkim sen ol amalni yaratmaysandir. Sen ol yaratgan narsani yarata boshlaysan. Yaratib ish boshlaysan, ilk yaratmaydir eding. Ol yaratgan rizqni sen yarata boshlaysan, ol yaratmagan narsani yaratmay boshlaysan. Shunga ko'ra turmushda bit o'zingda sezmaysan, kimlar yashagan ongli yillar o'tadi, o'zingni burilib qaraysan-da, xotining ishdan qaytib kimdir uni jabrlagan bo'lsa, bir so'z aytsa, u kishini shundan qo'llanib ketasan, u kishi senga dushman. Chunki u sening xotiningga dushman, u anga ziyon keltirgan, u dushman, u senga ziyon keltirmadi. Yo'q. Mana o'sha bir kishi bo'lib o'tasan, bir fikrdagi, bir hislar, bir narsaga qo'llanib ketasan, bir turli o'zgarasan. Bu o'zi bir Alloh taolo hikmati. Shunga ko'ra bunda Alloh taolo buyura, taqvo bo'ling'iz. Shu qo'rquv bo'lsin. Ham bu qo'rquv bo'lgan kishi narsa Allohdan shu qo'rquv bo'lgan kishi u shunday darajada, u har birimizda bor. Aytay, iymonli kishida ko'pincha daraja bor. Nul his bit turli darajada. Bu tegishli darajada tug'il ekan. Alloh taologa yaratib tegishli darajada kuchi bor bitaning. Ham qo'rquv tegishli darajada tug'il ekan narsa, qay bir vaqtda sen Alloh taolo qo'shganlarni o'tamaysan. Mana u qo'rquv shunday bo'lirga tegish. Sen har bir so'zingga, har bir amalingga ig'tiborli. Sen qarab turasiz, Alloh taolo narsa qo'shdi. Sen ol senga eng suyukli amal ham seni yaratib qolasin, Alloh rizo bo'lsin. Alloh taolo deydi ekan, yaqin bormaysan, buni qilsam mendan Alloh rizo bo'lmay. Chunki bu muhabbat osha keltirgan bo'lirga ti. Shunga ko'ra Alloh taolo shunday bo'lgan, bir shunday bo'lgan. Ey bandam, ey Mahmud abi, ey Fatima opa, ey anda kim, ey Hazrat, ey falan Hazrat, taqvo bo'l. Shunday bo'la ko'r, Alloh bizni yarata. Alloh bizni cheksiz yarata, u boshqa shay yashay ko'rmangiz. İkinci bir oyatda aytgancha, faqat musulmon bo'lib qana o'ligiz. Bu bit Alloh taolo bizni yaratuv sababli. U bizni tashlamadi. U biz boshqa shay yashay ko'rmagiz. Faqat shulay bo'lsin. Narsa? Bu Allohga kerakmi? Kishilar o'li. Bu Allohga kerakmi? Allah 7 milyard kishi taqvo bo'ldimi, bo'lmadimi? Alloh taolo qo'shgandan o'tadimi, o'tamadimi? Allohning bir narsasi ortmaydi, ketmaydi. Biz muhtoj bunga. Biz muhtoj. Alloh bizni cheksiz yaratib bilan bizni yaratib shuni xatli kuchliki, u bizni tashlamay, u bizga gir kengash berib turadi, u bizni yo'naltib turadi. Shundan Alloh taolo narsa ham dedi. Ham waqshaw yawma la yajzi walidun an
ولده ولا مولود هو حزن عن ولده شيئا. Аллах Тағала айтты, мына бұл аятлардан көрінгенше, уахшау, қорық йомен. Йомен ол күн, мұнда әйтілі қиямат күнінен қорық дей Аллах Тағала. Қиямат күнінен қорық дей, һәм ол күннің сифатын белі. Ол күнні бала, әти әни баласына бір нәрсе белән дә ярдәм бирмәячәк. Вә баласы әти әнисенә бір нәрсе белән дә ярдәм бирмәячәк. Менә ни өчен Аллах Тағала безгә мөрәҗәгать қиямат көнен искә төшерде. Аллах Тағала тәкъва булыгыз диде һәм әйтте, Аллах Тағала әйтте: "И бәндәм, минем сөйкле бәндәм, мәхлугым харап була күрмә. Қиямат көне турындагы вәгъдә хак, шикләнә күрмә бу көн турында." Аллах Тағала әйтте, ягъни безне кисәтә Аллах Тағала, без бәндәләр, Аллах Тағала ey кешеләр диде. Ул көн хак, ул көн булачак. Һәм сез ул көнне Аллаһ каршына кайтачаксыз. Һәм үзегезнең гамәлегезгә җавап бирә, ул шундый көн. Җавап бирәчәксез Аллаһ каршына барып, һәр гамәлегез алдыгызга куелачак. Бөтен кеше алдында фаш булачак һәм һәр гамәлегез җавап бирәчәксез. Сезнең шикләнергә, бу көн турында шикләнергә сәбәбегез юк. Аллаһ Тәгалә Коръәндә аятлар белән моны безгә вәгъдә кылды. Монда ничек шикләнеп була? Аллаһ Тәгалә дөреслекдә яңадан менә бу аятта Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итте. Башка аятлар да бар. Аллаһ Тәгалә Коръән дәвамында безгә мөрәҗәгать итте. Нәрсә? Бу бер аят белән әйтсә җитмидерме? Аллаһ Тәгалә әйтсә кешегә җитмиме? 2-3 тапкыр укыйвата. Коръән буенча дистәләгән аятлар буенча Аллаһ Тәгалә кыямат көне турында безгә искә төшерә. Бер җирдә искә төшсә, асылда җитәргә тиеш. Аллаһ әйтте, кыямат көне була. Хисап кыласың. Җәһәннәм бар, җитте. Кеше шундый онтучы Аллаһ Тәгалә безне белә. Аның мәхәббәте безгә чиксез, шуңа күрә кабат-кабатлый. Кабат-кабат искә төшерә. Мөрәҗәгате дә икенче төрле. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә монда яңадан безнең исебезгә төшә. 2 аятта бер үк сүзләр белән. Инна вa'даллаһи хаккан. Асылда Аллаһ Тәгалә монда инна дигән сүзне куллан. Частица дип әйтә, кисәкчә. Мәсәлән, әйтсә дә була ди. Я юханнас вa'даллаһи хаккан. Аллаһның вәгъдәсе хак. Ягъни кыямат көне турындагы Аллаһның вәгъдәсе хак. Бу җитмиме? Кемгә җитми? Бу бит галәмнәрнең Раббысы әйтә, кыямат көне хак ди. Юк, Аллаһ Тәгалә алда куйды, тагын бер сүзне өстәде. Һичшиксез и бәндәм. Бу тегесе дә Аллаһның сүзе, ул җитәргә тиеш. Аллаһ Тәгалә безне белә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә теге әйткән мәгънәне без игътибарсыз үткәрмәс өчен. Бу һичшиксез шулай булачак. Без бу усулны кулланабыз. Кайбер вакытта баланы акыл өйрәтәсең. Шулай эшләсәң, булай була. Булай була. Күрәсең, ул игътибарсыз гына тора. Шуннан соң, эй малаяктыгы, һичшиксез шулай булачак, шулай эшләсәң шулай. Менә шушы сүзне кулланасың. Һичшиксез бу әйтә. Әти гел сүгә инде, тыңлап торган иде, гел әйтә инде, аның эше шул дип. Монда кара әле. Монсысын ассызыклап әйтте. Һичшиксез шулай. Кара мине. Булмаса дигәндә, димәк Аллаһ Тәгалә монда буның тагын да мөһим икәнен күрсәтә. Һәм инде менә бу кисәкчә артыннан инна дигәннән соң бу асылда Аллаһ Тәгалә мәгълүмат бирә, информация. Һәм күрә кемдер кабул итә, кемдер кабул итми. Һәм күрә теге бер ул аятларга киләчәктә бәлкем вагызларда тукталырбыз. Коръән аятында Аллаһ Тәгалә безгә хидаяткә карата мөгамәләне белдергәндә, кем минем хидаятымны кабул итсә диде, шулай була диде. Икенче вариантны әйтте, икенче бер аятта Аллаһ Тәгалә, кем минем искә төшерүемне кабул итмәсә, ягъни инкар итсә, булай була диде. Аллаһ Тәгалә икенче җирдә әйтмәде, кем минем хидаятымны инкар итсә димәде, ул сүзне кулланмады, именно напоминание, искә төшерүемне диде. Чөнки менә Аллаһ Тәгалә инна, бу аңлашып әйтелгән сүзләр Аллаһ Тәгаләнең киңәше безгә, кисәтүе безгә. Кемгәдер ул бүген тыңлады да бер нәрсә бирми. Ягъни без моны Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгатьтә кешеләргә әйтергә мөмкин, башка кешеләргә әйтәбез. Аллаһ Тәгалә шулай әйтте, ул аны тыңлады, мәгълүмат булды да, ул аны кулланмады икән, ул аның өчен нәрсә? Шул мәгълүмат булып кала. Искә төшерүенә булып кала. Бер әгәр дә игътибарны искә төшерү. Кем моны алып Коръән асылда шулай Коръәнгә мәгълүмат була икән, Коръән укыды да, яки бер аятны укыды да, аны үзенә алмады икән, бу аят аңа просто мәгълүмат, информация. Башка интернеттан башка нәрсәләр турында калды. Кем шуны алып кулланды икән, Аллаһ моны үтә дигәнне, намаз укы дигәнне укый икән, бу харам дигән харамнан тыела икән, бу аңа хидаят була. Хидаятлаучы бу аят ул аны хидаятлады, аны алып баручы була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә
шундай матур итеп әйткән. Кем минем хидаятымны кабул итсә, димәк кабул иткән кешегә ул хидаят, инкар итүче кешегә ул просто мәгълүмат бирүче. Шуңа күрә монда да Аллаһ Тәала бу мәгълүматны бирә. Аллаһ Тәала һичшиксез шулай. Аллаһ Тәала безне шуны хәл ярата. И кешеләр, безнең өчен бу даже Аллаһны сүгеп гөнаһ эченә баткан кешегә дә кагыла бу. Ул аны да ярата Аллаһ Тәала. Кыямәткә хәл аның тормышын үзгәртү мөмкинлеге бар. Бугазына жан килеп терәлгәнче һәр кеше тәүбә кылып, бу хидаятланып килгән мөмкин бер кешегә дә юл ябылмаган. Шуңа күрә Аллаһ Тәала әйтә. Һичшиксез шулай. Кыямәт көне һичшиксез булачак. Игътибарлы бул, онытып яшәмә. Аллаһ Тәала әйтә һәм кыямәт турында бик күп аятлар бар. Безнең кешенең акылы шулай чагыштыра торган. Чагыштырып карый. Бер нәрсәне чагыштыра да, ярар. Шуңа күрә Аллаһ Тәала кыямәтне тәфсирле кешеләр тиешле дәрәҗәдә кыямәткә карата муамәлә булсын, курку булсын. Кыямәт каларны тотсын өчен менә иман китергәндә ла илаха иллаллаһны Аллаһны илаһ итеп алганнан соң Аллаһ Тәала нәрсә китерде? Безгә ышанырга кушты, без шуңа ышанабыз. Һәм иман шартлары бар инде. Иман аманту биллаһи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи дип китә. Барыгыз да белә. Монда тукталмыйбыз. Без киттек. Без ышанырга тиеш Аллаһка, барлыгына, берлегенә һәм ул күрсәткән сыйфатлар белән дөрес итеп күз алырга тиеш. Фәрештәләргә күрмәсәк тә Аллаһ Тәала әйтте, ышанырга кушты. Аларның барлыгына китапларга, что пәйгамбәрләр аша Аллаһ Тәала китаплар җибәргән, безгә туры юлны күрсәтүче. Һәм безнең өчен инде шәхси бүгенге көндә Коръәнның Аллаһның китабы икәнен ышану өстә тора. Без шуңа ышанырга тиешбез, кабул итәргә моны. Пәйгамбәрләргә, кыямәт көне, үлгәннән соң терелүгә, кыямәт көндә, хисап көненә, кыямәт көне хисап көне дип атала. Аның исемнәре күп. Берсесе аның хисап көне. Берсесе аның дин суда. Суд көне, хисап, шушы суд инде. Бер исеме, ул көнне бик күп вакыйгалар була. Ул көн дип атасак та кеше җиңел карагарамый, без беләбез. Чагышта безгә көн дигән 24 сәгать. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям кыямәт көннең озынлыгы көн дип аталса да, безнең ел исәбе белән 50 000 елга дәвам итә. Һәм шунда кубарылудан башлап кыямәт башлану белән кояш икенче ягыннан чыгу белән иң соңгы кеше хисап кылынып җир йөзендә яшәгән, иң соңгы кеше хисап кылынып яки җәннәт җәһәннәмгә кертелеп, аларның ишекләре ябылганчы шу вакыйгалар бик күп вакыйгалар була. Ул көнне бик күп вакыйгаларның үтәсебез бар, беркем кала алмый. Ышандың, ансы синең проблема. Беркем дә бу көннән кала алмый. Һәм Аллаһ Тәала ул көнне нинди вакыйгалар үтәсен белдерде, башыннан ахырына хәтле. Шуңа күрә иң беренчесе ул бик дәһшәтле көн. Без дәһшәтле дип сөйлибез, Коръәндә әйтә, ул көнне таулар тетрәячәк, анда вулканнар атачак, кояш икенче яктан чыга, җил, давыл, бөтен нәрсәләр, бөтенесе тәфсирләнгән. Кеше ничек чагыштыра? Бүген инде 10 баллы телевизордан күрсәтәләр, ул җиттерүләр булган. Да күп кешеләр хәүфтә, анда күп кешене исән калганнар. Ничего, кемнәрдер үлгән, кемнәрдер исән калган, кемнәрдер моны үткән кешеләр исән калды. Ул ничего, теге катастрофический бөтен юкка чыга торган әйбер түгел. Цунамилар булды, кемнәрдер исән калды, кемнәрдер үлде. Ничего, шулай итеп чагыштырып карый да, әз генә булардан, яра җиттерү әзрәк катырак була. Шулай дип күз алдына китерәләр дә, и тиешле курку булмый, дәһшәте юк. Шуңа күрә Аллаһ Тәала чагыштыру өчен шундый мисал бирде. Монда күрсәтте. Менә бу кыямәтне карата күңелебездә искә төшеп, шушы кыямәт турында тиешле аңа муамәлә, хис кузгалсын өчен Аллаһ Тәала нинди сыйфатын монда әйтте. Ул көнне диде, ата-ана баласына ярдәм итә алмаячак диде. Һәм баласы ата-анасына бер нәрсә, шәйъан бер нәрсә белән дә ярдәм итә алмаячак. Әтиәни дә баласына ярдәм итми. Һәм без беләбез, кыямәт башланганда исән булган кешеләр, кемнәрдер бит, кыямәт башланганда, кояш икенче яктан чыкканда, шушы вакыйгалар булганда, инде кемнәрдер аны исән килеш кабул итә, кемнәрдер инде яшәп үтеп кабердә, аларның кыямәте башлана, кайчан инде бу вакыйгалар, беренче вакыйгалар үтеп, Аллаһ Тәаланың әмере белән җир ярылып, һәр кеше шул Аллаһның үзенең яңа бер законнары белән кешенең тәне җирдән яңадан формалашып, Аллаһ Тәала җан төшереп, кабердән һәрберсе уянган кебек кубарылу, кем бу дөнья хәл киткән. Кемнәрдер беренче вакыйганы да күрәләр. Һәм ул шундый дәһшәтле көн. Чагыштыргысыз. Нәрсә нинди мисал белән әйтте. Ул көнне, мәсәлән, башка хадисләрдә, аятларда әйтелгәнчә, корсаклы хатын булай икән, бөтенсен корсагы төшә. Куркудан. Менә шушы кыямәттәге дәһшәт сөйләнгән вакыйгаларның дәһшәте, тәэсире шуны хәтле ки, җир йөзендә шул вакытта корсаклы булган, көмәнле булган дип әйтегенә.
хатыннарның бөтенсен баласы төшәчәк. Бу дөньяда бу вакыйга була, кемдер мәсәлән корсаклы вакытта ниндидер куркуга дучар була да, землетрясение була, бик теге восприимчивый хисле кешеләрнеке кемнекедер курыкты, шушы көмәне төште. Күпчелек кешенеке төшми. Чөнки ниндидер иштәге нәрсәләр, бу курку тәсире моны үтәлми. Аны хәтле дәрәҗәгә җитми, чтобы менә бу хәлне булдыру өчен организмда. Шулаймы? Курку шул дәрәҗәгә җитми, ниндидер организмда бөтенесен юкка чыгару. Анда кемнең чәчләре агара яки башка нәрсә, монда Аллаһ Тәгалә әйтте. Бала бер генә әтиянидә баласына булыша алмый. Һәр кеше бала әтиянигә килгән микән, әтиянисе баласын, син балам иде, мин сиңа күпме яхшылыша, мин куркам Аллаһтан, миңа аз гына ярдәм ит. Беркем дә ярдәм итми. Мин үзем. Даже пәйгамбәрләр, бөтен пәйгамбәрләр, иң изге бәндәләр бу дөньяда Аллаһ Тәгалә җәннәт белән сөендергән сахабалар бар иде. Бөтенесе куркып торачак һәм бөтенесе беркем турында уйлам. Мин үзем нәрсә булыр? Хәтта аңа җәннәт вәгъдә кылынган. Ну дәһшәте шуны хәтле көн, нинди бу вакыйгаларны ничек үтәрмен? Ул белә кайчандыр җәннәттә була, аңа вәгъдә кылынды. Ләкин бит бу вакыйгаларны ул үтә, ул бит шушы вакыйгаларны күреп тора, шул курку, һәм ул мин үзем башка кешенең турында уйламый, һәм бу көнне бер генә әтиянидә баласы турында уйламый. Бу дөньяда хәзерге заманда күп инде бозыклык сәбәпле кайбер әтияниләр балаларын ташлыйлар. Бер инде михрбан шәфкать юк. Ниндидер ситуация булса, ташлый бу күпчелек кеше. Күпчелек әтияни суда бата башласа, соңгы мизгелгә хәл баласын кулында ташак. Берәр дәһшәтле җир титре булса, ул күкрәге белән баласын каплаячак. Ул баласын саклап калачак. Җанын бирергә әзер. Шушы вакыйганың җир титреүдәге курку аның баласына кылган мәхәббәтен, хисеннән үстен була алмый. Бу хис җиңеп чыга һәм ул баласын ярдәм итә. Нормальный бала әтиянисен саклый. Әтиянисен соңгы мизгелгә хәл саклый. Бу сирәгрәк күренеш булса да, ләкин инде бүгенге дөньяда бу курку нинди генә курку булса да, ул әтиянисенә карата булган мәхәббәтен җиңә алмый. Ул дәрәҗәдә түгел курку. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә мисал китерә. Бу көнне бер генә кешедә даже, бер генә әтиянидә дигән сүз, баласы турында уйлам, шундый куркыны. Бер генә балада даже шушы миллиардлаган кеше арасында кыямәт көндә берсе дә үзенең әтиянисенә ярдәм итеп теләге булмаячак. Менә ул нинди куркыныч көн. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә монда шул мисалны китерде. Бездә тиешле дәрәҗәдә курку булсын өчен, кыямәт көндә тиешле дәрәҗәдә игътибар булсын өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә шуннан соң әйтте. Димәк, Аллаһ Тәгалә нинди вәгъдә турында? Эй бәндәм, эй кешеләр, сез ынтыласыз, сез ынтасыз. Кыямәт көне хак, бу көн булачак. Менә шушы иман китерә торган әйберләр арасында кайсы тормышка тәэсир итә? Күз алдына китерик. Бүгенге көндә Аллаһ Тәгалә шулай яратты ди, барлыкны, бу барлык бар, но Аллаһ Тәгалә киләчәкне кылмады. Бар кешеләр яшиләр дә, бу дөньяда соң үләләр дә, бер нәрсәгә хисап кылынмыйлар. Ну шулай ук пәйгамбәрләр җибәрде. Аллаһ Тәгалә әйтте, бу яхшы, бу начар, бу әйберне кылсагыз сезнең тормышыгыз булай була. Моны үтәмис икән, яшисез, ләкин булай була. Шулай итеп үлеп китәсез. Һәм бер нинди җавап хисап юк ди. Аллаһ Тәгалә әйтте ди. Шуннан соң күпме кеше Аллаһның динендә калачак. Хәтта акылы белән белә, Аллаһ Тәгалә безнең Раббыбыз. Бу дөнья тормышы аннан тора, бөтенесе шулай калсын ди. Ләкин нәрсә? Ну җавап бирәсе юк. Кыямәт көндә. Нәрсәгә мине азапланып яшәргә? Бик сирәк кеше генә калачак. Менә тормышта да шулай бит. Бер көнне эштә, любой эштә бар, элек без инде яшәгәндә мәктәптә буладыр иде, теге субботниклар яки ниндидер мероприятиялар игълан иттеләр ди эштә. Иртәгә барыгыз да субботникка чыга. Давай безнең авылыбыз пичрак яки эшләгән урыныбыз пичрак. Давай бер яхшы гамәл кылыйк, чистартыйк. Субботникка чыгабыз барыбыз да. Бер нәрсә юк, бер сүз әйтмәделәр, чыкмады. Икенче көнне күпме кеше чыга? Бик аз гына. Шуннан соң күрделәр, эш бармый. Икенче көнне әйттеләр. Кешене җыярга кирәк бит инде. Иртәгә кемдә кем тагын субботник игълан итәбез, кемдә кем чыга икән, аңа, мәсәлән, анда 500 сум акча. Икенче көнне чыгачаклар. Нәрсә үзгәрде? Проблема шул ук, авылны чистартырга кирәк. Ләкин бу фикер чыгарга сәбәп булмады, нәрсә бүләк. Моны эшләсәм бүләк була. Хәтта аңласалар да бу яхшы фикер, бу дөрес дигән фикер итермәде моны. Нәфис теләкләрен җиңә алмады, ул чыкмады. Хәтта аңлый, белә. Нәрсә үзгәрде икенче көнне? Бер нәрсә үзгәрмәде. Шул ук проблема, шул ук принциплар, ләкин 500 сум акча вәгъдә кылынды.
Кемнәрдер чыгачак, кемнәрдер әйтә, ялкаулы кеше, аны 500 сум өчен чыга бермим әле. Булыр әле, җиткән булганы дип, лучше ял итәм дип, кемдер чыкмады. Шулаймы? Өченче көнне өченче төрле игълан иттеләр. Эш кирәк бит инде. Иртәгә тагын игълан иттеләр, кемдә кем чыкмый, анда 500 сум штраф акчасыннан алабыз. Монда күбрәк чыгачаклар. Чөнки кеше ялкаулык өстен тегендә ялкаулык белән калса, монда югалтасы килми. Теләмәсә дә кайта аңлый. Проблема шул ук, чист тарту. Нәрсә үзгәрде? Үзгәрде җәза. Шуңа күрә кыямәт көне булмаса, ягъни кыямәт көнен кеше иман китерә торып та нинди тормыш этабында онытып җибәрсә, яки тиешле дәрәҗәдә игътибар булмаса, аның гамәле шулай булачак. Гамәленә тәэсир итми. Шуңа күрә безнең кыямәт көнендә хисап буласы. Изгелек кылсак, анда Аллаһның рәхмәтенә ирешәчәк. Безгә вәгъдә кылынган бүләкләр, җәннәт, Аллаһ Тәгаләнең чиксез нигъмәтләре. Һәм әгәр дә булай кылмасак, менә шушы җәза булачак, җәһәннәм була. Шундый авырлыклар күрәсез. Бу дөнья тормышында һәм анда, әлбәттә бу анда гына түгел. Һәр изге гамәл бу дөнья тормышына тәэсир итә, тегендә аның ниндидер нәтиҗәсе бар. Һәр гөнаһ бу дөнья тормышында эзсез калмый, һәм зур гөнаһлар инде җәһәннәмгә китерә. Шуңа күрә кайбер вакытта үтисе килмәсә дә, турасы килми, намаз укыйсы килми, кемнеңдер намазга басасы килми. Хәтта белә, бөтен кеше белә. Күпчелек татар кешеләре үзе мөселман дигән кешеләр мөселман дип яшиләр, беләләр намаз укырга кирәк икәнен. Шулаймы? Ләкин нәрсә? Ялкаулыгын җиңәми, кирәк түгел. Шуңа күрә кайбер вакытта шундый ялкаулык килгәндә дә без нәрсә? Тукта. Моны эшләмәсәм, моны эшләсәм, кемдер миңа әҗир сугып. Кемдер шул сәбәпле намаз укый. Кемдер кайсы ягы белән яки намаз укымасан, ул кеше җәһәннәмгә керә. Ул кешенең калган гамәленә Аллаһ Тәгалә карап та тормый. Шушы туктатып кала. Юк. Намаз укымасам, җәзасы туктата. Ике яклы һәр нәрсә. Шулаймы? Шуңа күрә кайбер вакытта гөнаһ эшлисе килә. Ул бит Аллаһ Тәгаләнең кушканнары безнең нәфсебез теләми, Аллаһ Тәгалә кушканнарын. Шулай. Нәфсебез теләми торган әйберләр алар. Ураза тасы килми, намаз укыйсы килми, ялкаулык бар, нәфс теләми. Аллаһ дигән нәрсәләр нәфеснең теләкләренә туры килә. Шуңа күрә кайбер вакытта нәфес теләге бар. Туктатып кала нәрсә? Моны эшләсәм, миңа җәһәннәм. Моның өчен җавап бирәсе бар. Шушы туктатып кала. Шуңа күрә иң кешенең тормышына тәэсир итә торган, гамәлләренә тәэсир итә торган, Аллаһ кушканнарын үтәтә торган, Аллаһ тыйган нәрсәләрдән, гөнаһлардан килеп терәлгәндә саклап кала торган нәрсә, кыямәт көнне Аллаһ каршына басу. Шуның өчен җавап бирү шушы туктатып кала. Шуңа күрә кыямәт көнне булган иман игътибарсыз кала икән. Ягъни кыямәтнең бит вакыйгаларын белергә кирәк. Нинди вакыйгалар үтәсе бар. Шушын даим истә торырга тиеш. Яны оныттың беләдер, оныттың игътибар уйламыйсың да. Оныттың икән, ул синең гамәлләреңә, тормышыңа тәэсир итми. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә монда шуны искә төшерде. Башка нәрсәне искә төшерсә, син бит миңа иман китердең. Син бит Куранны минем сүз дип әйттең, ничек игътибарсыз син дип әйтсә булмый. Нәрсә? Аллаһ Тәгалә именно Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе хак, кыямәт көне булачак. Һәм Аллаһ Тәгалә икенче аятта инде искә төшерде. Шушы хаклыкны калдырмады. Һәм ул нинди көн икәнен әйтте. Һәм икенче аятка тукталабыз. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? فَلَا تَغُرَنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Аллаһ Тәгалә киңәш бирә. Аллаһ Тәгалә кисәтә. Аллаһ Тәгалә Куръан бит ул безне кисәтә, киңәш бирә, саклый, юнәлтә, аңлата, бу яхшы, бу начар. Монда Аллаһ Тәгалә безне иң яхшы белүче. Ул безнең кимчелекләребезне белүче. Ул безне юктан бар кылды, үзебезгә караганда яхшы белә. Һәм нәрсә безгә зыян китер, Аллаһ Тәгалә шуны кисәтә. Аллаһ Тәгалә безнең кешенең ничкә урыннарын белә, яхшылык, нинди мөмкинлекләрен белә, Аллаһ Тәгалә кисәтә безне. Күпчелек кеше нәрсә? Сине ди Аллаһ Тәгалә бу дөнья тормышы алдамасын ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу дөнья тормышы белән алданмагыз. Ул аны бер чагыштырып булмый. Ягъни бу дөньяга бирелеп, ахиратны онытмагыз. Ахиратны югалтмагыз. Чөнки бу дөнья тормышы вакытлыча. Ул нинди генә матур, рәхәт булып күренмәсен. Сезгә мөһим шундый булып туела башламасын. Бу бер нәрсә дә тормый. Шиксез Аллаһ Тәгалә рәхмәте, җәннәтләре белән бер нәрсә дә тормый. Чагыштыргысыз нәрсә, алдана күрмәгез. Кеше шуны белән алдана. Бу дөньяга алданып, сез Аллаһ Тәгалә нигъмәтләреннән мәхрүм калмагыз ди Аллаһ Тәгалә. Инде асылда кешеләр
Бу дөньяда нәрсә сәбәпле? Динне кабул итми. Нәрсә сәбәпле намазларга кимчелек килә? Нәрсә сәбәпле безнең намазлар укырга, Алла кушканнарын үтәргә, садака бирергә акчабыз җитми? Нәрсә сәбәпле? Чөнки бу дөнья күңелләрне биләп алды. Бу дөнья мөһим, бу дөнья кызыктыра. Ял итүләр, яхшы киемнәр, машинага утыргач торган рәхәтлекләр, хатыннар, балалары. Аллаһ Тәала башка аятларда безгә әйтте: "Иннама амвалукум ва ауладукум фитнату, Аллаһу индаху аҗрун газим", диде Аллаһ Тәала. Дөреслекдә Аллаһ Тәала тагын әйтә: "Дөреслекдә һичшиксез, амвалукум ва ауладукум, сезнең бу дөньядагы малларыгыз, җыйган балаларыгыз фитнә. Фитнәсе, искушение. Алдана күрмәгез инде аңа. Дөреслекдә Аллаһ Тәала индаху аҗрун газим, Аллаһ Тәаләгә баргач Алла торган әйберләрегез. Булар белән чагыштырсыз бөек әҗирләр, бөек әҗирләр, әҗрул газим". Башка бик күп аятларда Аллаһ Тәала әйтә. Монда Аллаһ Тәала безне кисәтә. Алдана күрмәгез, харап була күрмәгез. Менә бер көнне бер передачада карыйм. Теге алтын ниндидер Африка халыклары үзләре инде шушы барып нидер җирләрдә шундый кустарный әйберләр белән алтын җуалар. Анда черкиләр ашый, шушы суга кергәннәр шакшы пычракта җуалар, алар көнгә әз генә җыя инде. Шунда аңлата инде. Теге алып баручы аңлар өчен инде үзе җуып карый инде. Тегендә күренә соңыннан инде әз генә ялтырап торган әйберләр. Шунда аңлата. Менә менә ялтырый, бу алтын ди. Бу әйтте, бу алтын түгел ди. Менә шулар арасында ул тышкы кыяфәттән нәкъ алтын, нәкъ шулай калтырый, шундый кисәкләр тузан арасында. Һәм мәсәлән, белмәгән кешене бу шулар алтын булып тоела да моңа, ул ничек көннәр буе, атналар буе җыя ди шуны. Җыя, шатланды. Анда 1 килограмм җыйды, мин алтын җыйдым. Шундый бу бик мөһим. Аның өчен көчен сарыф итте, шушы мәшәкатьләрне черкиләр ашады, ниндидер авырулар кичерде, суларда, пычракларда йөрде, тиешенчә ашамады, җыйды да, бер көнне алып барган иде. Бу алтын түгел. Аның исеме дә шулай. Золото для дураков. Дураклар өчен. Ахмаклар өчен алтын дип атала. Бу алтын түгел, бу шагың гына алтын. Ул алтын бу дип шуның белән алданып, күпме нәрсә көчен, вакытын сарыф итте. Бер көнне ул алтын түгел. Шуңа күрә бу дөнья тормышы мөһим түгел. Аны шул дәрәҗәдә куймагыз, алданып яшәмәгез, бөтен нәрсәне ташлап, ахиратны онытып, кыяматны онытып яшәмәгез. Аллаһ Тәала киңәш бирә. Ирек хәзрәт, Махмуд абый, Фатима апа, бу безнең кимчилегебез. Чөнки шушы сәбәпле Аллаһ Тәала күпчелек кеше сәбәпле, дөнья сәбәпле без даже дингә килгәч тә нинди тормыш этаплары бар бит. Яшь вакытлар бар, урта яшьләр бар. Тормыш алга китте. Сәламәтлек яхшы, балалар, хатын, китте, машина алдын, икенчесе алда тора, зарплата үсә, өйләр саласын, бер заман дөнья күңелне биләп ала, уже намазны, намаз вакыты чыкканчы тизгә укып алыйм. Тегендә барасы бар, монда барасы бар. Җомгага да соңгы булып кирип, иң беренче чыгып китәсең, вакыт юк. Вакыт юк, вагызны тыңларга. Имам 15 минут орнына, ярты сәгать вагыз сөйләдең. Дөньям калды, эшем тукталды. Ул нинди намаз инде? Нинди гыйбадат? Акча кирип тора, садака бирергә юк. Үй саласы бар, баланы тегесе искергән, монысы искергән. Нәрсә биләп алды? Дөнья. Дөнья биләп алды. Һәм шул сәбәпле кеше югалта. Ахираттан югалта. Чөнки син шушы сәбәпле ахираттан алмыйсың. Нәрсәндер үтә бетермәдең, нәрсәндер тиешле дәрәҗә үтәмәдең, кабул булмады. Гөнаһлар эшләдең. Нәрсәгәдер ирешәм дип шикләрне уздың. Риба юлы белән. Бүген процент белән квартиралар, машиналарга ия булдык. Анда яшисе дә бар, ул машинада йөрисе дә бар. Аллаһның ризасызлыгы белән иң зур гынах ислам динендә кешене харап итә торган риба ысулы белән алган әйбер моның өчен бу дөньядан бәрәкәте булмый. Вакытлыча ниндер син ирешкән шикелле бәхетле булсаң да, монда уже бәрәкәт юк. Моның нәтиҗәсе бу дөньяда күренәчәк. Әле ул өйдә бит яшәп бетерәсе бар. Кайбер вакытта авылларда гыйбрәтләр бик күп. Үз вакытында җитәкче булып, ул заманасы өчен иң камил, ул вакыт өчен инде өйләр салып, иң яхшы машинада йөргән кешеләр без затабыз кайбер вакытта. Ул өйгә керәсен, ул бүгенге көндә юк уже. Үз вакытында шуны салыр өчен, кешеләрдән үстен булыр өчен, ул кеше хакына керде. Алдады, туганнары белән араны изде, кычкырышып бетте, кешеләрне алдады. Нинди нәтиҗә? Ул вакытта күпмедер вакыт бәлкем сөенеп шатланып яшәгәндер. Менә мин нинди тормышта ирештем. Картлыгы начар, бер ялгызы, авырту, урын өстендә ята. Өйнең кирәге дә юк. Ул нәрсәләр, ул инде ниндидер бер 10 елдан соң ул авылда аның белән чагыштырырлык түгел иләр, аннан да яхшыраклар бар. Ул алданды, ул югалтты. Ул шушы яшьлеген таза сау сәламәт вакытын югалтты. Ул акча кирип торган вакытын югалтты, садакалар бирмәде. Инде картлык килде хәзер.
Пенсияға жетсең өзіңе де жетмей, садақа берге тілесең де бере алмайсың. Әллә нәрселер эшләр идең, ислам дины өчен сәламәтлегең юк, үзеңне ерте алсаң бик әйбәт. 5 вакыт намазын отырып укый алсаң бик әйбәт. Какой өстәмә намазлар? Ураза тота алмыйсың. Юк инде соң, юк. Югалттың инде син моны. Ахираттан шуңа күрә Аллаһ Тәала белә. Монда ике төрле формасы булырга мөмкин. Бу дөнья тормышына алдау. Яки монсысы мөселманнарга да кагыла. Бу бездә дә була, һәрбер бездә бар. Ниндидер көнне булсын, атнаның берничә көне булсын, кайбер көнне бу биләп ала безне. Кайбер тормышыбызның этабында безне шушы кисәткән Аллаһ Тәала, кисәткән аятта кисәткән мәшәкать безне биләп ала. Бу аят көн сайын без моны тормышыбызны, бу аятны без истә торырга тиеш. Аллаһ Тәала фәлән абый, фәлән апай. Dünya aldamasın bugün seni. İrtadan tırganda. Allah müracaatı bugün dünya seni aldamasın. Bugün gününde dünya aldamasın. İrtaga şulay. Bir sekünge şulay. Yaş vakitinde seni aldamasın bu yaşlığın. Bu mümkünliklerin aldamasın. Dünya aldı. Dünya aldı. Aldamasın deyip kisete. Hem nersesi? Birincisi şuşu dünyaya kirip gitesin, bir gün bulsun o. Yaki bir 5 yılga kirip gittin. 1 yıl boyu şulay, 1 ay boyu şulay. Untulup gittin. Dünya şunu hatlı uңышlık gitti. Bilep aldı şunday rahat. Bir indi probleması yok. Sen ahiretini unuttun. Какой ahiret? İrteden. Planın bugün. Nerse? Dünya için. İş alam, tigin işleyim, bunu işleyim, işke bardım, akşa aldım, bugün bunu işlere gerek, bunu işlere gerek. Özün de oylamazsan günlük planın senin dünya için. Namaz ничек укыдың, аны үзең дә белмисең. Соңгы вакытта ашык-пышык укылды, намазда укылмады, садакада бирелмәде. Ниндидер гөнаһлар эшләнде, дөнья биләп алды, шушы дөнья өчен дип син Аллаһның шикләрен уздың. Биләп алды. Какой ахиратны уйлау? Менә ахиратны онтасың икән, кыямат бер генә мизгелгә, бер генә сәгатьтә, бер гамәл вакытында Аллаһ каршына баруны онтасың икән, ул уже дөнья күңелне биләп алды. Demek bu vakitte senin dünya көңелендә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безгә әйтте, үзегезнең нәфес теләкләрегезне, дөньяви максатларыгызны мәгънәсе шулай. Бер көнне кисүче үлемне яшисезгә алыгыз диде. Үлемне дигәндә, ул нәрсә? Кыямат. Үлем белән бу дөнья шикләнә дә Аллаһ каршына барасыгызны онытмагыз. Мин үзе турында мин аны күңгә 100 тапкыр яки башка шундый сүзләрдә әйтте. Даим истә тотты. Шуңа күрә бу һәр сәгатькә, һәр көнгә, һәр елга кагыла, һәр вакытка кагыла Аллаһның киңәше. Алдамасын. Бу сәгатьтә, бу 10 минутта, бу эшеңә баргач, ахиратны онытма. Бу дөнья тормышы алдама. Иначе ул алды да нәрсә? Дөньяны гына истә тотсаң, син ахиратны оныттың. Һәм димәк ахират өчен бер нәрсә эшләмисең. Ахират өчен садака бирмисең. Ахиратта җавап бирәсен уйламыйсың, оныттың. Булыр әле. Уйламыйсың да син аны. Шуңа күрә Аллаһ Тәала башта безгә кыяматны искә төшерде. Онытмагыз. Бу хак. Сез нәрсә уйлыйсыз? Бу булмас дип уйлыйсызмы? Или башкача булыр дип уйлыйсызмы? Истә тотыгыз. Һәм менә бу аны оныттыра торган нәрсә? Дөнья тормышы сезне алдамасын диде. Икенче төрле булырга мөмкин алдау, мәсәлән, мисысы безгә дә кагыла. Без дә күпме дәрәҗәдә дөнья белән алданабыз. Ул дөнья ташларга дигән сүз түгел. Дөнья, мәсәлән, каян белергә? Дөнья белән артык мавап киттеме яки дөнья зыян китермиме? Әгәр дә синең дөньяви гамәлләрен, дөньяга булган фикерләрен, дөньяга булган гамәлен, мәсәлән, бүгенге көндә Аллаһ каршындагы бурычларны үтәүдән тыймый икән, 50 на 50. Менә шуннан да нитәргә ярамый. Бу минимальный, моннан узарга ярамый. Димәк, син күңелен дөнья менә бу аятта әйткән биләп алды. Синең намаз укырга вакытың юк бүген. Яки намазны ашык-пышык укыйсың. Кая вакыт табып анда, кин арасында тәнәфестә ашык-пышык укыйсың. Яки син кич белән җыеп укыйсың намазыңны. Рамазан аенда ураза торырга вакыт юк. Кергән малыннан садака бирә алмыйсың, синең дөньяви максатларың күп. Балага тигән алса, телефон алыштырасы, моны алыштырасы бар. Димәк, син дөнья күңелеңә кирип алган. Дөнья биләп алды һәм ахиратыңа зыян китерә. Шуңа күрә минималь шиге, менә шушы безнең намазыбызга, төп гыйбадәтләргә зыян китермәде. Аннан түбән булса, всё, дөнья биләп алды. Ләкин күбрәк ахират истә торырга тиеш. Дөньяны кичектергә кирәк. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дөньяга
ул иң камил яшәгән кеше. Сахабалар арасында бик байлары да бар иде. Алар бөтен Аллаһ каршында гыйбадәтләнеп үтәләр, тиешле садаканы бирәләр, намазларына кимчелек китермиләр. О Рамазан айында уразатталар, садакалар бирәләр, бай яшиләр, матур өйләрдә яшә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям ул минималны алды. Ул бер кием, ятып йокларга җире бар иде. Аңа шул җитәдер иде. Даже үлгәндә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям үлгәндә, аның кольчугасы сугышка чыга торган, бүгенге шикелле ломбардка бирә. Ломбардка бирә, бүген юк акчасы ризык алырга. Шуны ломбардка биреп тора да, шул акчага ризык ала да, аннан соң акчасы булгач тегене яңадан ала. Аның кольчугасы еврейдә калды, яһудида калды. Гайша абыз әйтәдер, Пәйгамбәрнең бер генә семьясында да 3 көн подряд туйганчы ашау булмады диде. Бу аның акчасы булудан түгел. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям бүген мал кирде икән. Шушы үзенә җитәрлек менә әлеге мизгелдә күпме кирәк алып калды да, калганы садака итте, биреп бетерде. Иртәгә турында калдырмады. Без инде ул дәрәҗә түгел безнең иманыбыз. Без инде теге шиген узмаска тиешбез. Что бу дөнья малы дип. Бер көнне нәфис теләкләребез инде харам юлларга кирип малны табуга китмәсен. Нәфисебез теләге квартиралы, машиналы булган дип рибага кирип китмәк инде. Булганда сабыр кылык инде. Снимать дип булса торыйк. Кичкенә телефон белән торыйк. Ну харамга кирмик. Менә бу уже кирип киттеңме син? Дөнья билеп алды күңеленне. Син Аллаһка каршы бардың. Алла сакласын. Икенче төрлесе, димәк, кайбер вакытта шайтан шушы дөнья белән яшәү, шуны хәтле кирип китәсең, сиңа шул яшәвен дөрес шикелле. Шайтан әйбәт дигән әйберләр сиңа әйбәт, шайтан начар дигән нәрсәләр начар. Син ул фикерләрен үзендә сизмәстән үзеннеке булып китте дөнья. Теге бит инде кеше шушы юлга баска күңеле борчыла, шайтан аңа акланулар бирә. Ярар, син эшләмичә булмый бит инде. Шулай эшләмичә булмый. Син әйтәләр, снимайтып акчарам иткәнче лучше ипотекага ал да, лучше үзенең квартираны түлисен. Диләр. Шулай әйбәт иш инде. Шулаймы? Яки башка нәрсәләр анда зинаны аклыйлар, рибаны аклыйлар. Һәм ул фикерне дөрес итеп кеше, бу дөрес битте. Үзенеке итеп шайтанның фикерен алып яши, мысы инде зур ялгышу, мысы бөтенләй харап булу инде. Һәм күрә тегесе белән әле без һәрберебез күпме дәрәҗәдә кимчелекле. Инде шуннан соң 4-нче üçüncü бүлеген әйтәм инде аятның. Аллаһ Тәала әйтә: "Ва ла ягураннакум биллахил гурур." Аллаһ Тәала монда әйтә, тагын бер нәрсә, шушы ахиратны оныттыра торган, ахиратка карата тиешле мөгамәлә кылмый торган тагын бер алдау бар. Ул шайтанныкы нәрсә? Сезне шушы гурур, шайтанның сыйфатын бирде, алдакчы. Алдамасын Аллаһ Тәала турында фикер белән диде. Аллаһ Тәала турында алдамасын сезне шушы алдакчы диде. Бу нәрсә дигән сүз. Ничек инде шайтан безне Аллаһ турында алды. Бу аятта Аллаһ Тәала нәрсә әйтте? Димәк, берсесе шайтан, опять моның артында шайтан торадыр. Дөньяга кызыктыра, кая көтә күршенне, кара тегене. Менә булай булса, син дә ирешәсең. Кызыктыра, безнең нәфсебезгә тәэсир итә. Biz инде шушы нәфс белән генә ияреп, дөнья безне билеп ала. Берсендә шайтан тора, масында шайтан вәсвәсә аша нәрсә? Тагын бер усул куллана. Һәм шул усул сәбәпле кешеләр янәдән Аллаһ диненнән еракка бөтенләй чыгып китәләр. Аллаһ диненнән чыгып китәләр. Яки инде яңадан шушы кайбер ялгыш фикерләр сәбәпле Аллаһ Тәала кушкандан тиешле дәрәҗәдә үтәмиләр. Үзләре мөселман дип санасалар да, мин иманлы дип йөрсәләр дә, Аллаһ дигәннәрдән тыелмыйлар. Нинди нәсүсен? Беренчесе Аллаһка карата алдау ниндиме? Без күрәбез. Бүген көндә бу миллиардтаган артык кеше электә булган, ләкин бу аеруча соңгы гасырларда җир йөзендә яшәгән кешеләр арасында миллиардтан артыгын шайтан шушы фикер белән тур юлыннан алып китте үзеннән. Нинди фикер? Аллаһ Тәала юк дигән фикер белән. Юк Аллаһ Тәала. Без беләбез ул фикерне. Без анда яшәдек. Ягъни бу мадда мәңгелек булган, бер состояниедән бер халәттән икенче халәткә күчә, шулай мәңгелек торым башы да ахырда һәм шулай булачак. Аллаһ Тәала юк бернинди. Нинди Аллаһ Тәала ул? Һәм шушы фикерне алып күпме кешеләр үзләренең тормыш юлларын шушы фикергә нигезләнеп кырдылар. Рас Аллаһ юк икән, димәк, үзләренчә дөньяга күз караш белән карап, дөнья турында уйлап, үзләре юлларын сайлап, дөрес дип белеп, күпме кешеләр җәһәннәм белән бара торган юл белән китеп, харап булдылар, бу дөньядан китеп бардылар һәм аларның киләчәктә барачак ул җәһәннәм беркем аларга ярдәм итә алмаячак. Шайтан
иң төп фикер беренче Аллаһ турында алдый торган Аллаһ юк дигән фикерне кертә ала. Кертте. Һәм күп кешеләр кабул итте. Моны дөрес итеп һәм харап булдылар. Ярар, кемнәрдер моны кабул итмәде. Аллаһ бар диләр. Ләкин Аллаһ турында нинди ялган фикер кертә? Аллаһ бар. Бу галәмне Аллаһ Тәала юктан бар кылган, бу тәртипне куйганда, ләкин Аллаһ Тәала бу галәмнегә кагылмый бүген. Дөрес, Аллаһ бар, яраткан. Юк дими, ләкин бу яшәешкә кагылмый. Бу яшәеш инде Алла шушы законнар нигезендә бара, һәм без инде бу законнарны кулланып үзгәртә алабыз нәрсәләрнедер, тәэсир итә алабыз. Без царь природы, табигатьнең патшасы, человек царь природы дип анда без инде шулай итеп Аллаһны катышмый, ләкин яраткан ул бар, все бетте, тамам. Шушы фикер белән тагын ничә йөзләгән миллион кеше бүгенге көндә шушы фикергә нигезләнеп тормышын кыра. Шатланып, ниндидер законнар өйрәнеп, нәрсәнде үзгәртәбез, бу дөрес дип үзләренең фикерләре белән ялгыш юлда йөриләр, харап булалар. Әгәр шул белән китсә, күпме кешеләр китеп барды шушы фикер белән. Өченчесе, ярар бу дәрәҗәдә алдай алмады, кешеләрнең фикере дальше китте, уйланды, һәм шундый фикергә килделәр, шайтан шундый фикер аларга бер төркем кешегә кертелде. Аллаһ дөрестән дә бу галәмне юктан бар кылган. Бу галәм белән тәрбия кылып тора, карап тора. Ләкин ул кешеләрне үзләренә калдырды. Менә табигатьне яки бөтен нәрсәне управлять итеп тора. Аллаһ Тәала үзе карап тора. Ләкин кешеләрне Аллаһ Тәала яратты да, алар белән управлять итми. Бернинди пәйгамбәрләр дә җибәрмәде, китаплар да җибәрмәде. Аллаһ Тәала акыл бирде һәм кешеләр шушы акыл белән үз юлларын табып, дөрес итеп яшиләр. Юк пәйгамбәрләр, булар ялган. Бу пәйгамбәрләр ялган, религия, опиум кешеләрне алдалар өчен, ул пәйгамбәрләр астагфирулла, аларны киноларда шулай итеп күрсәтәләр. Инде кешеләр арасында бөтен кешеләр булган, инде фикерләрне тәкъдим иткәннәр дә кешеләргә инде шулай яшиләр дип, күпме кешеләр шушы фикерне кабул итеп, ягъни без үзебез туры юлны табабыз дип, алар тагын йөзләгән, миллиардлаган кеше нәрсә? Аллаһ турында аларны алдады, алар харап булды. Моңарчы да һәм бүген шул фикердә яшәгән кешеләр шулай китсәләр, шулай харап булды. Инде монсысы дүртенчесе, даже без мөселманнарга да бу фикер белән тәэсир итә шайтан. Күп кенә үзебезнең кардәшләр, хосусан татар үзен мөселман дип санаган, мин имам дип санаган кешеләрне шайтан шушы алдау белән Аллаһ турында алдалый. Нәрсә ди? Димәк, Аллаһ Тәала михрибанлы, шәфкатьле, Ар-Рахман Рахим. Димәк, шайтан шулай дип әйтә. Аллаһ Тәала шундый михрибанлы, шәфкатьле ди, ягъни кем ул? Рахман Рахим. Аллаһ Тәала рәхмәте бу дөньяда бөтен кешегә дә кагыла. Бөтен я айюханнас кешеләргә дә кагыла. Аллаһ әйткән, я айюханнас кешеләр. Мөселман булды ни, мөселман булмады ни, Аллаһны сүкте ни, сүкмәде ни, Аллаһ Тәала бөтенесен ашата, эчертә, киендерә. Бәрәңгесен утырса, аның да бәрәңге сүзе Аллаһны сүккән кешенеке дә Аллаһ биргән ризыклар белән туклана, танымаса да, ялгыш фикердә булса да, Аллаһ Тәала аны яшәтә. Аллаһ Тәала бу сыйфаты Аллаһ Тәаланың. Рахим дигән сыйфаты шулай ук бер тамырдан алган. Ләкин кыямәт көнендә Аллаһ Тәала рәхмәте фақат мөселманнарга. Ләкин шайтан алдалый. Аллаһ Тәаланың бу рәхмәте шиксез ди. Син гөнаһлар эшләсәң, Аллаһ Тәала шул синең гөнаһларны ярлык иде. Курыкма ди. Ярлык иде. Намаз укымасаң да, Аллаһ Тәала михрибанлы, шәфкатьле ди. Аллаһ Тәала шушы кыямәт көнендә үзенең михрибанлы, шәфкатьле икәнен әйткәннән соң, шуңа китерә торган сәбәпләрне әйтте. Мөселман булып, иман китереп, Аллаһ Тәала кушканнарын үтеп, һәм тыйганнарыннан тыелып яшәгән кешеләргә Аллаһ Тәала михрибанлы, шәфкатьле булачак. Бу шикләр булса гына бу киләчәк. Ул ниндидер шиксез түгел. Гөнаһлы булып, адашып, ялгышып, яшәп, моңа ирешеп булмый. Шуңа күрә менә бу төп инде Аллаһ Тәала турында ялгышу инде. Аллаһ Тәала безне кисәтә. Шуңа күрә бу аятлар мөрәҗәгать дигән бу ниндидер белеп, шундый аят бар икән түгел. Бу безнең кимчелегебез. Шайтанның юлын күрсәтте Аллаһ Тәала. Безгә михрибан, шәфкате белән Аллаһ Тәала без ялгышмас өчен безнең адашып китә торган юлларыбызны күрсәтте. Хисләребезгә тәэсир итте. Күңелләребездә тиешле хисләр, курку пайда булсын өчен Аллаһ Тәала мөрәҗәгать итте. Аллаһ Тәаланың бу аятлары
Буғын аят болмасын, любой ишеткән аятны шулай кабул итә белсәк иде. Бу Аллаһ миңа мөрәҗәгать итә дип һәм ул аятларга игътибарлы булып, дөрес итеп аңлап, ул аятларыбызны онытмыйча, ул аятлар безнең күңелебезгә тәэсир итеп, тиешле хисләрне кузгартып, шушы хисләребез, тәкъвалыгыбыз, Аллаһтан куркубыз сәбәпле без бу кисәткән кимчелекләрне җиңеп үтә алсак иде, дөнья күңелебезне биләп алмаса иде, дөнья дип ахиратыбызга кимчелек китермәсәк иде, дөнья тормышында матур итеп алып барсак иде, матур булсын дөнья тормышыбызда, ахират тормышыбызда матур булсын, берсе берсенә кимчелек китермәсен. Кайбер хәтта киресенчә, ахират дип кеше намаз, ураза, закат, хаҗ дип шайтан икенче якка авыштыра, дөньяны ташлый, балаларын карамый, өйләнмий, хатынына тиешле мөгамәлә күрсәтми, әтиәни хакын хакламый. Бу да дөрес түгел. Бу икенче як белән шайтан алып китеп барды. Шуңа күрә дөньябызда камил булсын, матур булсын, кеше сакланырлык булсын. Ахират гыйлемебездә кеше сакланырлык булсын. Чөнки дөнья кәсеп итүдә бу безнең үскә йөкләнгән бурыч намаз шикелле. Дөньяга карата бурычларыбызда үтәлеп, моның белән дә Аллаһ каршында дәрәҗәбез югары булса иде, ахират безгә зыян килмәсә иде, һәм Аллаһ Тәала турында ялгыш фикерләр, шикләнүләрне безгә шайтан кертә алмаса иде, һәм шул сәбәпле бу дөнья тормышыбызда бәхетле булып, Аллаһ каршына барсак, барып та шушы кыямәт көне мәхшәрләрен, сынауларын җиңеллек белән үтеп, Аллаһ Тәаланың вәгъдә кылган җәннәтләренә, рәхмәтләренә ирешергә Аллаһ Тәала насыйп әйләсен.